Зей политехник колледжында армияға шақырылушы күні бара. Быйылғы язғы шақырылышта оқу йортын тамамлаушы 10 егет армия сафларына китешек. Биредә егетләрне армияга әзерләү буенча җитди эш алып барыла. Михаил Давыдов әлегә студент, тиздән аңа да солдат итекләре кияргә туры киләчәк. Хәрби хезмәттән курыкмыйм, бу безнең бурыч ди ул. На мой взгляд, чтобы быть готовым к армии, нужно заниматься спортом, хорошо учиться и главное не бояться этого. Армиягә китәсе егетләргә район хәрби комиссары Айрат Галимҗанов, башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галеев та изгетлекләрен җиткерде. В этом году Заинского муниципального района пойдут служить 50 призывников. И мы уверены, что каждый парень, он с гордостью будет служить и нести гордое понимание, гордое знамя Заинского муниципального района. Армия сафларына китешек бер төркем егетләр сәхнәгә чакырылып хөрмәтләнде. Истәлекле бүләкләр тапшырылды. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.